Гастрольләр әле дә исемдә, рәхмәт сезгә. Училищебызның директоры Мубарашев Гөләман Хадиевич башка юбилейда катнашу аркасында сине котлау бәхете миңа эләкте. Аллага шөкер. Ни өчен бәхетле дип әйтәм? Чөнки Груша белән без дистәләрчә районнарда, шәһәрләрдә, дистәләрчә, бәлки йөзләрчәдер концертлар куеп, бергә халык күңелен күреп, үзебезгә бәйрәм ясап, бик күп юллар үттек. Гаиләбез исеменнән сине котлыйм, ихлас күңелдән бәйрәмең белән, исәнлек-саулык сиңа. Ә инде уку йортлары, кайсын гына алып карасаң да, үзенең данлыклы шәкертләре белән горурланып яши. Татар театр техникумы быел 90 еллыгын билгели һәм үзенең данлыклы шәкертләрен барлый. Син шул шәкертләрнең бер данлысы. Котлыйм, монысы белән дә горурлык хисләре, театр укытучылары, укучылары, шәхсән үзем исеменнән ихлас күңелдән котлыйм. 100 еллар сиңа гомер, санап бетергесез һәм иҗади уңышлар. Сау сәламәт бул. Мәсгут абый, синең яшькә җитсен әле пока. Галина Казанцева җырлап җыртам дип җырлап чыкты бит инде, 88 гә җитсәм, 99 га да җитермен. Мәсгут абый шул тирәләрне бәреп кала әкренләп кенә.